Татарстанлыларның Лисичанск һәм Рубежная шәһәрләренә чираттагы ярдәме 6 йөк машинасында 100 000 тоннадан артык кирәк ярак. Завод предприятиеләр сантехника, ярдәм янәшә хәрәкәте азык-төлек кием салым әзерләсә, районнардан төзелеш материаллары эчә торган су, ярма юллыйлар. Сабыйларга 9,5 яңа ел күчтәнәче җибәрәләр. Свой подарок направил Раис Республики Татарстан. Балаларга үз бүләген Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та юллады. Гуманитар йөк җыюга республика районнары партия әгъзалары актив кушылды. Анда тәмтымнар, канцелярия товарлары бар. Кечерәк балалар өчен уенчыклар җибәрдек. Рубежный һәм Лисичанскида 4000 сабый яши, барысына да бүләк әзерләнгән. Проживают где-то около 4000 детей. Якшәмбе Лисичанск һәм Рубежныйга гуманитар йөк илнең барлык төбәкләреннән кузгалды. Аны Бердәм Россия партиясы съездына туры китереп юллыйлар. Ул кичә Мәскәүдә ВДНХ-да узды. Владимир Владимирович Путин. Съездга Владимир Путин шәхсән килде. Партия вәкилләре аның сайлауда катнашачагын хуплап чыкты. Голосование по этому вопросу открыто. Прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержался? Принято единогласно. Дмитрий Медведев Владимир Путинның сайлауда җиңү өчен партия бар көчен куячак. Президентка миллионлаган кеше ышана диде. Конечно же, хочу поблагодарить вас за последовательную и надежную поддержку. Для меня она значима и важна. Мы вместе преодолевали испытания, вместе добивались успехов, вместе нам еще очень многое предстоит сделать в интересах России. Владимир Путин фикренчә, хәзер безнең алда икътисадны, социаль өлкәне, фәнни-технологик мөмкинлекләрне ныгыту бурычы тора. Халыкның бердәм, Россиянең мөстәкыйль дәүләт булып калуы мөһим ди президент. Попытки нарушить межнациональное, межрелигиозное, гражданское согласие – это предательство и преступление против России. Именно народ России был и будет единственным источником власти. Его суверенное право выбирать свое будущее мы защитим от любого внешнего вмешательства. Российское государство будет суверенным, а значит подлинно народным. Партия сайлау алды кампаниясында актив катнашачак. Моның өчен депутатлар еллар буе тупланган тәҗрибәгә таянырга планлаштыра. Гүзәл Шарипов, Яңа Гасыр каналы.